Мұса Жәлел есіміндегі опера һәм балет театрында Сүйінбике премьерасы узды. Күттірген опера кең жәмәғатшіліктен нендей тәсирлер қалдырды. Тотар дүниясынан оны қобаттан қойшан көре алыр. Эфирда тояуны нұқтасы тапшыру. Студияда Венера Айтова, есенсіз. Шушы күннәрдә мәркәзебездә Сүйінбике премьерасы гөрләде. Миңа калса бу ел премьерасы гына түгел, бу гасыр премьерасы дияргә була, бу көттергән премьера. Һәм иң беренчедән әлбәттә мин һәрбер татар кешесен әлеге премьера белән котлыйсы килә. Һәм авторлар бүген студиябызда, бик шатбыз сезне биредә күрүебезгә. Риза Пахярова, Ринат Абухарис. Һәм беренче сорауны да сезгә бирәс килә. Нинди тәэсирләр әз генә менә инде 1-2 көн вакыт узды. Хисләр әзрәк тына башладымы, эмоциялар? Безнең хисләр дигәндә, без гел шул опера белән яшибез әле, хәзердә, бүген дә. Чөнки 2 ел дәвамында опера язылды һәм куелу вакыты барды. Тиз генә ул эмоциялардан, ул шундый накалдан китеп булмый тиз генә. Белмим, Ринат абый ничек? Ринат абый. Әлбәттә шулай. Хисләр дәвамлы, хисләр һаманда ташып тора, аларны тынычландырасы килә, әмма ләкин тынычландырып булмый. Чөнки без язган, без уйлап, без хисләнеп язган әсәргә бит тамашачы хисе дә кушылды. Менә үзегез күреп торгансыз, әле әсәр бетмей, халык турып басып, алкышларга күмде. Ул хисләр дә безнең теге сәнгати хисебезгә, эчтә янган хисебезгә кушылып, теге җил иреп, ялкынны дөрләтеп җибәргән кебек, дөрләтеп җибәрде. Шуның өчен хисләр әлбәттә әйтеп бетергесез. Һәр автор моның турында хыялланадыр чыннан да. Һәм озак көттердеңме соң? Әлеге премьер үз вакытын, үз сәгатен озак көттеме? Безнең эшли башлаганга 2 ел менә премьера көне белән. Һәм төрле мизгелләр булды. Опера ул язылу гына түгел бит, опера язу. Башта либреттодан башлана. Либретто языла. Аннары мин музыканы язам. Эшләгәндә без гел тыгыз элемтәдә режиссер белән. Безнең премьераны, безнең постановканы әзерләде Юрий Исакович Александров. Аның белән без гел тыгыз элемтәдә булдык. Ринат абый да, мин дә. Һәм соңгы мизгелләргә кадәр без эшләдек бергәләшеп. Әлбәттә, ул эш бик катлаулы эш. Минем өчен ул 1 сәгатьтә язылган кебек тоелды. Менә яза башлаудан соңгы нотага кадәр 1 мизгел кебек үтте минем өчен. Инде куелышу ул бик шундый катлаулы процесс. Анда минем музыка гына түгел, анда артистлар катнаша, анда оркестр, хор, безнең бөтен солистлар, менә монда мин бик шатман Филисне күрергә. Бик катлаулы һәм бик күңелле эш ул, минем җаным өчен. Иң кыйммәтле жанр дип әйтәләр операны, шулай бит, иң кыйммәткә төшә торган жанр дип әйтәләр. Озак уйладыгызмы, гомумән ризалашыр алдыннан? Менә шушы бу бит инде зур җаваплылык. Әлбәттә. Менә анда кайберәүләр әйтәләр, 10 елдан 10 елга гына опералар бит. Россия сәхнәләрендә, Россия опера театрларында 20-30 елга да 1 0-дан башлап премьерга хәтле яңа опера әсәрләре чыкмый. Мәскәүдә дә шулай, Санкт-Петербургда да шулай. Безнең 10 елга 2 яңа әсәр чыгарганбыз икән. Бу опера театры өчен әлбәттә уңай күренеш. Аны бәлки 1-2 елга тизләтеп тә буладыр.
әмма ләкин тағы да тизләтеп, тағы да кысып булмый. Чөнки опера чын мәгънәсендә озак языла. Аны язу процессы ул тыелгысыз һәм тукталгысыз процесс. Башлыйсың икән, ул инде үзеннән үзе сине алып кирип китә һәм ахырга кадәр барып чыкмыйча ул сине җибәрми, якыңнан тотып тора. Мин әлбәттә бу идея турында нәрсә әйтә алам? Әлбәттә, идея ул идея. Идеяны без шәүләшеп, театр, резидә, мин шәүләшеп, бик күп төрле идеяларны уйлап карадык. Ничек аны тормышка ашырга? Моның икенче мәсьәлә, шулай бит? Юк, тормышка ашыру әле ул башка мәсьәлә. Идеяларның кайсына тукталырга? Шулай. Опера театрының бер яхшы ягы бар. Ул мөмкин кадәр зуррак, дөнья күләм кылачлы идеяга тукталырга тырыша. Башка театрлардан айырмалы буларак. Менә шулар арасы, менә Алтын Урда, ул дөнья күләм. Тукай, ул бөтен Россия күләм. Бу шулай ук дөнья күләм проблемаларны ишкә ала. Моның чыннан да әле вакыт узып, мине уйлыйм, дәрәҗәсе тагы да күтәреләчәк. Башка кешеләр дә моны күбрәк аңлаячак. Менә Филүскә сорауны бирәсе килә. Әлбәттә, без Филүсне әлеге операда күргә бик шат идек. Син озак уйладыңмы шушы нәкъ Шаһгали образына ризалашыр алдыннан? Филүс, ничек кабул иттең иң беренче сиңа тәкъдим иткәч? Бу бездә сотлык җан образы кебек бит, шундый синоним формасында, шулай бит? Беренчедән, мин рәхмәтле гомумән шушы спектакльгә чакырганнар өчен, бигрәк тә премьерага. Рафаэль Сабирович менә шушы опера театрының директоры үзе шалтыратып, үзе тәкъдим ясагач, мин дөресрәге икеләнеп тә тормадым. Мин хәтта нинди рольне башкарырга дип сорап та тормадым. Мин ризалаштым. Чөнки театрда җырлау минем күптәнге теләк бит инде ул. Менә операларда, теге консерваториядә укыганда опера студияларында җырлаган бар иде. Инде менә үзебезнең театрда әле бу беренче тапкыр минем өчен дебют иде. Барыбер шушы югары сәнгатькә тартылыш һәр вакыт тыйып яшадым. Менә шушы җитмәйде. Менә инде бик рәхмәтлемен чакырганнар өчен. Инде Шаһгали... Димәк, тамашачы гына түгел, актерлар да сусаган татар премьераларына. Шулай, әлбәттә, без ул шатланып кына торабыз. Чыннан да бүгенге көндә шушы оперларны язу, булдыру, сәхнәгә чыгару. Һәм ешрак күрсәтү, моның турында әле тагын сөйләшербез. Минем менә бергә килгән журналистларга, тәнкыйтьчеләргә дә сүзне бирәсем килә. Бик кыю премьера кебек тоелды миңа. Нияз, ничек кабул иттегез? Кыю премьера нинди мәгънәдә сорыйсыз? Театрның кыюлыгымы, кемнең кыюлыгы? Минем кыюлыгымы? Гомумән алганда, менә андагы сүзләр нинди формада бирелә һәм гомумән әлеге вазгыятьтә аның тормышка чыгуы өчен очраклы дип исәплисеңме? Юк, әлбәттә. Беренчедән, әлбәттә, без бөтен татар дөньясы шатланадыр минем белән бергә. Ниһаять, менә 10 ел эчендә тагын бер опера барлыкка килде. Мин чынлап та килешәм Ренат абый белән. Дөрес, Мәскәү, Санкт-Петербург, башка әйдәп баручы театрларның бик сирәк, менә 0-дан башлап опералар языла заказ буенча инде. Ләкин барыбер монда бит Җәлил исемендәге театр ул татар исемен йөртә. Һәм минемчә монда бик күп проблемалар барлыкка килде. Мәсәлән, кайбер җырчыларны бөтенләй аңламыйсың. Алар нинди син татар кешесе инде, татар операны тыңларга килдең. Ләкин Филүс, Венера ишетеләләр. Ләкин бик күп Сөембикәнең башкаручы мин Гөлнур Гатинның кайбер сүзләрен аңламадым. Туры нигә искә карарга туры килде, нигә субтитрларга. Бу нәрсәне аңлата? Димәк, алар бик аз җырлыйлар менә татар материалын, һәм күбрәк булырга тиеш ул. Ул бер яктан әлбәттә куаныч, гомумән теге ни алганда, ләкин барыбер ул аз. Минемчә аз. 10 елга 2 опера җитми ул безнең театрга. Тем более безнең Җәлил театрының бер начар ягы бар. Бердән бер начар ягы бар. Алар бик сирәк спектакльләр күрсәтәләр. Татарныкы гына түгел, урысныкы да, башка ниләрне. Башка театрларда, Уфаларда, Новосибирскида, Екатеринбургта, Пермдә, Теләсәкәдә, Красноярскида күбрәк, 2 тапкырга күбрәк балет һәм опера спектакльләрне күрсәтәләр.
Һәм шуңа күрә Biz hozir kutib qolamiz endi Шаляпин фестивалендә да ел сайын көтәбез без менә быел Без инде көтәбез, бар менә шундай мәсәлән, хәзер гримеркада ишеттем, киләсе без Сөембикә опера белән Казан тамашачы, татар тамашачы киләсе апрель аенда гына эшли ала. Ну, бу бит бу дөрес түгел минемчә. Өметсез шайтан дейді. Тукта без апрель айына кадәр әле вакыт күп, шулай без көтеп калачакбыз. Бу беренче фикерләр, беренче тәэсирләр. Анда чынлап та ниндер минем мәсәлән кайбер аңлашылмаган җирләр бар. Күбрәк инде ул либретто авторына кагыла. Әдәмне эштәлегенә күчкәнче Рүзләдән сорасым килә. Менә нәкъ легенда буенча эшләнмәү, тарихи фактлар шулай ук уйдырма да, менә моның буенча сораулар булачак. Син ничек кабул иттең? Син нәрсә көткән идең, Рүзлә? Юк, мин чынлап да матур, бөтен дөрес итеп эшләнгән, матур итеп куелган опера карап кайттым. Ләкин кайткач уйлана башлагач, шулай да мин монда концептуаль яктан бу дөрес микән дигән фикер туды һәм мин Сөембикә турында символ, ул бит безнең символ. Менә шушы символның, менә шушы матур легенданың җимерелүен кабул итә алмадым. Ну, Сөембикәнең репутациясе бозылган дип саныйм, дөрес әйткәндә. Кайсы яктан? Нәрсә боздан репутациясын? Мин аны гади хатын-кыз, авторлар аның гади хатын-кызның трагик образын күрсәтергә тырышканнар. Мин моны аңлыйм. Ләкин мин моны кабул итә алмыйм. Мин уйлыйм, авторлар әле безгә җавап бирерләр, әлеге сорауга рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында Тоягының ноктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Реклама китер алдыннан без Сөембикә операсы премьерасы хакында сөйләшә башладык. Инде эштәлегенә күчтек һәм образына карата Ринат абый сораулар чыннан да күп булырга мөмкин. Кайсы беренчел булырга тиеш? Бу бит инде сәнгать әсәре. Монда кайсы беренчел тарихмы, уйдырмамы, легендамы булырга, бәлки ул ничек булырга тиеш? Моңа без әле сорау җавапларны ишеттербез. Видеозма карап узыйк әле. Анда шулай ук сораулар бар. Аннан дәвам иттербез. Сөембикә операсын мин икенче көнне карадым. 27 сентябрь көнендә барып карадым. Анда инде әлбәттә 26 белән чагыштырганда башка состав иде. Сөембикәгә миңа калса тирән психологизм җитеп бетмәде. Һәм Иван Грозный Сөембикәгә караганда көчлерәк килеп чыкты, аның тавышы да көчлерәк иде. Һәм аның үзе тотышы да бер башка югарырак иде. Сөембикә әлеге операда безнең алда гап-гади бер җир хатыны булып килеп баса. Тарихтан ерага юллар да бар шикелле миңа калса. Нәрсә өчен без Сөембикәне илаһилаштырып өйрәнгән? Ул безнең өчен ханбикә, Казан ханлыгын саклап торган, шулай да саклап кала алмаган соңгы ханбикә Казан ханлыгының. Сөембикә заманасында инде ислам дине кирип 6 гасыр вакыт үткән була. Безнең белүебезчә, ир-атлар белән хатын-кызларның аерым бергә генә калулары тыелган вакыт бит инде. Сөембикәне без Исмәгыйль Мирзаның кызы буларак укыган, үзенең китапханәсе булган ханбикә буларак, Курчак белән ялгыз калулары аның фавориты, сөяркәсе булган дигән әйберне мин хәтта ул язучының фантазиясы булса да кабул итә алмыйм. Бу бәлкем бер яктан караганда көтелгән шундый фикердер, чөнки Сөембикә образы татар халкы өчен гомумән шундый образ һәм һәр кеше үзенчә күз аллый бит аны. Ринат абый, сезнең шундый зур җаваплылык аны образны тормышка ашыра. Сөембикә үзенең соңгы ариясында җырлый. Бәхеткә дип туган дала кызын тәхет биреп газап чиктердең ди. Монда бүтән Сөембикә бар. Менә без шуны күрсәттек. Менә күз алдыгызга китерегез. 2 мәртәбә кияүгә чыга ул. Икесендә дә тәхеткә ир кешегә чыкмый. Беренче ире аның 15 яшьлек малай була. Ул тәхеткә кияүгә чыга, ир кешегә чыкмый. Ул аны үтерәләр. Аннан соң ул Сафагәрәйгә чыга кияүгә, әйбит. Сафагәрәйнең аңа хәтле берничә хатыны була. 32 яшында тол кала. 32 яшьлек хатын. Патшамы ул? Гади хатынмы ул? Купец хатынымы?
Жир сөрүче хатынымы, 32 яшьлек җиләк кебек хатын, кала тол. Бит. Менә шул ук вакытта ул патша бике. Аның ул ил язмышы белән ил язмышын хәл итәргә тиеш. Менә алар арасында конфликт, аның үз эчендә конфликт. Менә бу интервью биргән ханымның кем икәнен белмим. Димәк, ул аны нәрсә дип әйтим инде? Аңларга теләмәгәнме, аңлап бетермәгәнме? Менә Нияз Мин аңламадым, мәсәлән, мин аның белән килешәм, мәсәлән. Чөнки менә тарихи дөрестлек дигән нәрсә барыбер бар. Бердән бер шиганак тукта, бердән бер шиганак Казанский летописец дигәндә менә шушы глава о блудной любви, кощаках, не белән, Сөен бике. Нияз, Фаяз абый хуҗин торганда, монда тарих турында сөйләү урынсыздыр. Нәрсәне без белмибез Сөембикә турында? Нинди тип ялгышлар бар, Фаяз абый? Күп нәрсәләрне белмибез, әймен. Рус елъязмачысы ул безнең дошман. Без Казан ханлыгының тарихын башлыча шул урыс елъязмачысы әсәреннән укып кына беләбез, әйме. Мин былай саныйм. Беренчедән, бу опера күптән көтелгән, халык көтә. Опера сәнгате өчен генә түгел, ул безнең тарихыбыз өчен һәм менә бүгенге көн өчен шул кадәр актуаль нәрсә. Аның бит заманы нинди, уйлап карагыз. Казан ханлыгы 1445-тә барлыкка килә. 1487 елга кадәр ул әле мөстәкыйль дәүләт буларак яши. Аннан соң урыслар кулына эләгә. Бөтенләй булмаса да, аның протектораты астында, аның контроле астында яши. Әйме, шул тикле авыр, катлаулы чор башлана. Һәм кызык чор, һәм әллә инде вакыйгалар бар. Менә монда нәкъ инде либретист өчен, әйме, кайсын сайлап алырга да белмәсең, алар күп. Мин Ринат абый белән тулысынча килешәм бу очракта. Ни өчен? Концептуаль яктан алам инде. Мин шушы Казан ханлыгы тарихын өйрәнгән вакытта аның шәхесләренә дә игътибар итәм, һәм шәхесләрдән ике кешене нитеп алам инде, айырып алам. Беренчесе Сөембикә, кем ул? Икенчесе Шаһгали. Шаһгали. Сөембикә минем өчен ул беренче чиратта әлбәттә хатын-кыз. Ул бит 12-13 яшеннән кияүгә чыга Җангалигә. 1530 еллар була әле ул. Җангалигә. Бәхете булмый. Беренчедән, Җангалиның характеры туры килмәгәндер инде. Менә шулай дип язалар инде һәр хәлдә. Әйме, ул бит дала кызы, шибәр, акыллы, горур һәм үзенә әлбәттә кияүгә чыгу турында уйлаганда Җангали кебек мискин, җибегән, дөресен әйткәндә, ханны түгел, менә нәкъ Сафагәрәй кебекне көтә. Сафагәрәй белән әйбәт яши. Гәрчә Сафагәрәйнең инде 4 хатыны булса да, 4 хатыны була. Ну ни эшлисең? Менә шушы чорда, әйме, уйлап карагыз. Сафагәрәй үлгәннән соң бит хакимият Сөембикә кулына кала. Ул җибеп төшәргә мөмкин, хатын-кыз буларак, әмма ул үзенең дала кызы буларак горурлыгында күрсәтә. Иптәшләр, сез уйлап карагыз, әйме. Нинди дәүләтләр урап алган безнең Казан ханлыгын? Бер яктан урыс, икенче яктан Ногай урдасы, Әстерхан ханлыгы, Кырым ханлыгы, Сибир ханлыгы, аларның бөтенсеннән дә ханнар сайлана Казанга. Һәм алар белән барсы белән дә мөнәсәбәтләрне урнаштырырга кирәк. Аны кызганырга кирәк. Бер караганда, чөнки ул менә үзенең хатын-кызлыгын җиңеп, әйме, нишләсен, вакыйгалар китереп куя аны урыска бирелергәме, Кырымга бирелергәме, әллә мөстәкыйль Казан ханлыгы булып яшәргәме? Аның роле монда зур була, юллар сайлауда. Фаяз абый, чыннан да авыз ачып тыңларлык һәм күп кеше өчен әле моны беренче мәртәбә ишетүчеләрдә бардыр. Бәлкем без бер яктан караганда Ринат абый әкиятне күбрәк яратабыздыр. Менә легенда булса гадирәк бит инде, барыбызга да аңлашыла, шулай бит. Фаяз әфәндегә өстәп шуны әйтәсем килә.
Карагыз. Авыл хатыны теге гади хатын гына итеп кемдер күргән аны, бит. Гади хатын гына. Ул үзенең катлаулы тәхеткә бәйле язмышын иле исән калсын дип, Казаны исән калсын дип, Мәскәүгә тоткын булып, заложница булып барга ризалык бирә, илен саклап калу өчен. Аның йөрәге зур, аның күңеле иркен, аның акылы көчле, һәм ул үзен фида итә, фидакар ханым ул. Менә бер яктан шундый бийек фидакарлык, икенче яктан менә Фаяз әфәнде әйтмешли, ул хатын кыз. Ир назын көтеп яшәгән бәхетсез хатын кыз. Әле миңа Филүс әйтә, теге соңгы бер картиналарның берсендә, күренешләрнең берсендә Филүс аны шуның хәтле кызганып, Шагали бит инде ул. Шагали шул вакытта теге үзен үзе өстен куеп бәхетсез дип чыгып киткәндә, чыгып киттем дейнидән, хор яннан шуның хәтле ышанып бирелеп миңа сволочь дип әйтеп калдылар. Шундагы кешеләр шулай бит. Бер сүз белән генә әйтсәгез, монда ни дәрәҗәдә кайсы беренчел, тарихмы, уйдырмамы? Монда Легенда? сәнгать дөньясы беренчел. Без тарих материалларынан Өлеш-өлешчә. Ренат абый, сезнең сүзегезне тагын җипләп әйтәм. Тарихны беләсез килсә, тарих укыйсыз, әйме? Тарихи факт һәм сәнгать, алар икесе ике нәрсә. ике нәрсә бар. Икесе ике нәрсә. Халыкка җитү өчен Җәмәгать, тарих персонажга мөрәҗәгать итәсең икән, барыбер күпме дә булса тарихны белергә, аңларга кирәк. Мин менә мәсәлән, мин ничканы кабул итәргә тиешмен, әгәр ул теге кычакның сөяркәсе нишләп ул бердән бер чыганакта күрсәтелгән шулай. Казан летописцеста, Казан Бердән бер чыганакта түгел. бердән бер чыганакта. Хадият Васида да күрсәтелгән. Хадият Алар Васи- турындагы гайбәтләр. Хөрмәтле кунаклар, гуман алганда тарих турында бик озаклап сөйләшергә була. Әйдәгез, образлар турында генә бер-ике сүз әйтеп китсәгез, Резда, менә монда әйтелде шундый сүзләр, Иван Грозный роле индер көчлерәк кебек булды ди. Сез ничек уйлыйсыз, бу Ахмет Агадинның харизмасы эше генә Ул түгел? икенче көнне булды. Икенче көнне җырлады ул образны Ярамир Низамуддинов. Һәм Симбикәне башкарды Гөлнара Низамова. Мин уйлыйм, мондый бу ханымга тәэсире җырчыларның тавышлары тәэсир иткән дип. Аларның үз-үзен тотышу сәхнәдә, аларның дикциясе, аларның харизмасы. Шуннан кешенең ничек күз алдына килгәне бик күп шуннан тора. Резда, шуннан да менә сез әйткәннән соң тамашачыларга да әйтеп китәсез килә. Ялгышмасам, 4 составта Юк, 4 түгел, 3 состав безнең. Ну, икенчесе әлегә уйнамады, анда бар безнең президентлар. 2 состав булды. Миңа бик ошады безнең менә опера театрында яшь артистлар килүе. Менә без бүген күрәбез Филүсне. Резда, ничек уйлыйсыз, татар опера сәнгатен яңа дәрәҗәгә күтәрүдә нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Таяну ноктасы булырга тиеш безнең үзебезнең илебезне, безнең халкыбызны ярату, бирелеп эшләү һәм без менә бирелеп эшләгән хезмәт безнең халык белән аңлашлы булсын. Безне бүген караган һәр тамашачыга әлеге опера әсәрен күрергә, гомумән шушы иҗат җимешен күрергә язсын иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.